Тапшыруны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына зур ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Котова Наилә Абдулхамид кызын чакырып алам. Бүген 26 гыйнвар көнне ул үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Абдулхамид, әнисе Әминә, абысы Камил, җиңгәсе Гүзәл, племяннигы Шамил һәм племянницасы Хадиша һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әле яңа гына сине күкрәгемә кысып, өйгә алып кайткан идем. Беренче сүзләрең, адымың, беренче җиңүләрең барысы да безгә бары бәхет китерде. Синең белән без сулап, синең хакта гына уйлап яшәдек. Чөнки син тату һәм бәхетле гаиләдә беренче көтеп алынган сөйкемле кызыбыз булып тудың. Менә ничек шыбырдап уза кеше гомере икән. Балакаем, Наилә, бүген сиңа 40 яшь тула. Инде артта бала чагың, яшь үсмер чорың. 2002 елда үзеңнең сөйгән ярың, кадерле киявебез Гаяз Айса улы Котовны очратып киявгә чыктың. 1 елдан соң безне бәхетле итеп беренче балагыз, оныгыбыз Ильяс туды. 2006 елны нәсел дәвамчыгыз, төпчегегез, улыгыз Идрис та дөньяга аваз салды. Быелгысы елның 27 апрель көнендә инде сез бергә яшәгән 20 еллык туегызны каршы алырсыз, Алла теләсә. Худайдан берне генә сорыйбыз. Раббым, алтын туегызга да тигез, парлы килеш барып җитегез. Гаиләгездә һәр вакыт бәрәкәт, мәхәббәт һәм хөрмәт тантана итсен. Йөрәгебез парәсе. Сиңа Раббым үзе саулыклы, озын гомер насыйп итсен. Киләчәктә булган хыял максатларыңа да ирешергә язсын. Без беләбез, син бик тырыш. Шуңа күрә ышанабыз, олы тормышта да югалып калмассың дип. Тик Ходай үзе сине начар кешеләрдән, яман дуслардан һәм тискәре юллардан араласын. Тыйганнан тыелып, кушканны үтәп, матур гомер ит балакайыбыз. Син безгә дә, бар якыннарыңа да бик йомшак күңелле кеше. Көннәребез имин уза синең янәшәңдә булуыңны сизсәк. Син ягымлы кардәш, чын дус буларак яшәп киләсең. Гаиләңдә булдыклы хуҗабикә, йомшак күңелле килендә, яратылган хатын һәм олы хәрефтән ана да балабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә, бар яклап яшәү үрнәге булып торганың өчен олы рәхмәт сиңа. 1000 яшә, алда юбилейлар сине бик күп көтсен. Кадерле балакаема тулды инде 40 яше. Матураның һәр җире килешеп тора бар эше. Адымнарын уйлап кына, санап кына ул ясый. Йөрәккә безнең өчен кайгыртып, янып ярсый. Әти-әни, туганнарың өзелеп сине ярата. Наилә безнең күз карашы җылылыгын тарата. Котлы булсын газиз балам, матур туган көннәрең. Имин үссен киләчәктә балакай гомерләрең. Кадерле Наилә Абдулхамидовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шушы көн көтеп ала бит һәркем. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне. Туган көн, ул туган көн гомернең бер мизгеле. Әллә нидән шатландыра, сөендерә күңелне.
яшик шулай гомер